Саулармысыз, хөрмәтләребез, бүген илебез тарихында чираттагы зур бәйрәм. Бүген җиңү көне. Быел җиңүнең 78 еллыгы. Хәзерге яшь буын өчен ул хәтер көне. Илебездә сугыш җиле кагылмаган гаилә калды микән? Миллионлаган ватандашларыбыз шушы җиңү өчен үз-үзләрен аямыйча көрәшеп, яу кырында ятып калганнар. Ил буенча аларның саны 27 миллионга җитә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлбәттә җиңү җиңел бирелмәгән. Күпләр фронтның алгы сызыгында, кемдер тылда көрәшкән. Ни кызганыч, еллар узган сайын ветераннарыбыз да сирәгәя. Бөек җиңү турындагы хәтеребез буыннардан буыннарга күчеп барсын иде. Без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова Манзара Тапшурның иҗат төркеме белән җиңү чыгарылышын башлыйбыз. Җиңү маршын Марат Кадыров җитәкчелегендәге Эчке эшләр министрлыгы оркестры башкарды. Бүген 9 май Манзара тапшыруының бәйрәм чыгарылышына Казан башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Рәмзилевнаны студиябезгә чакырдык. Шулай ук тапшыруыбызның кунаклары Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры артисты Муса Камалов та җыр багышлар. Галескар Камал исемендә Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстанның халык артисты Илһам Шакиров премиясе лауреаты Әсхәт Хисмәт иске Бишмәттә киләм диде. Әсхәт Хисмәтов та бәйрәм бүләгенә җыр алып киләм дип вәгъдә бирде. Баянчы Сәйдәш Фахразиевның чыгышын тәкъдим итәрбез. Татарстан Республикасының Эчке эшләр министрлыгының тынлы уен кораллары җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Марат Кадыров җитәкчелегендәге оркестр, Айдар Ниязов җитәкчелегендәге милли оркестрда бәйрәм бүләге яңгыраячак. Аңлагансыздыр инде, бүгенге чыгарылыш тулысынча бәйрәмгә багышланачак. Хәтта беренче сюжетта. Бөек җиңү көне алдыннан быел 5-нче тапкыр җиңү диктанты халыкара патриотик акциясе узды. Тест форматында үткән диктантны дөньяның 46 илендә 22 меңнән артык мәйданчыкта яздылар. Әлеге зур акцияның максаты яшьләрнең тарихи белемен, укый яза белү кимәлен тикшерү, патриотик тәрбиясен арттыру, үсеп килүче буында ата-бабаларының үткән героик юлын тирәнтен өйрәнүгә ымсындыру. Теләге булган һәркем аны diktantpobedy.rf сайтында да уза алды. Әлеге диктантны үткәрү өчен Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына Яңа гасыр телекомпаниясының башкарма директоры, баш мөхәррире Алина Сөләйманова да чакырылган иде. Сейчас очень много циничных попыток переписать исторический процесс. Хәзерге вакытта тарихи процессны бик күпләр уятсызларча үзгәртеп язарга омтыла. Бу безнең ил халкы өчен бик мөһим мәсьәлә. Бабаларыбыз, фронтовиклар, тыл хезмәтчәннәре, фашизмга каршы көрәшкән кешеләр истәлеген хөрмәтләү безнең бурыч.
Әлеге җитди тарихи процесска йогынты ясарга, Совет халкын түбәнсетергә тырышулар барып чыкмаячак. Без сезнең белән беренче чиратта бөек ил варислары, без җиңүчеләр, безнең бүтән ватаныбыз юк һәм булмаячак та. Катнашучылар 45 минут эчендә 25 бирем эшләргә тиеш. Шуның 20-се гомум хәрби тарихи, 5-се төбәк тематикасына багышланган. Элемтә чаралары һәм белешмә материалларыннан файдалану яки бирем бланкларын алып чыгу тыелган иде. Шулай ук сөйләшергә һәм күченеп утырырга да рөхсәт ителми. Быелгы диктантта Нюрнберг процессына кагылышлы сораулар да булды. Төп темалар Сталинград һәм Курск яуларында Кызыл армиянең җиңүе, Донбассны немец фашист илбасарларыннан азат итү һәм Ленинград камалышының өзелүе. Үзеңнең тикшерүгенә түгел. Бу шулай безнең тарихыбызны да саклап калу. Дәвәтим дә ике кар дәвәтендә сугышта катнаштылар. Берсе Крымда катнашты, анда үлеп калды. Икенче дәвәтем кайтты сугыштан, аның уллары да сугышта катнаштылар. Әлбәттә, алар үзләренең туган ягын саклап калу өчен зур эш керткәннәр һәм әлбәттә бу минем өчен бик зур горурлык. Без искә алабыз, 9 май көнне генә түгел. Без һәр вакытларны хәтерлибез һәм алар белән горурланабыз. Быел Татарстанда мәйданчыклар саны 216-га җитте. Мәктәпләр белән бер рәттән әлеге акцияга уку йортлары, сәнәгать предприятиеләре, заводлар, китапханәләр һәм музейлар да кушылды. Музейлар булмаса, біз үткәннәрне күз аллый алмас идек. Татарстан Милли музейында татар композитор-фронтовиклары Фәрит Яруллин, Мәсхут Латыпов, Захид Хабибуллин, Рөстәм Яхин, Әнвәр Бакиров, Алмаз Мөнасиповның шәхси әйберләреннән торган күргәзмә ачылды. Һәр композитор сугыш кырында ансамбль яки оркестрда җитәкчелек иткән. Татарстан Милли музейына барып, үткәннәргә сәяхәт кылып, шуннан да үзегезгә кызыклы мәгълүмат таба алырсыз. Әлеге күргәзмәдә безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. Композитор Фәрит Яруллин Шүрәле балетын 1941 елда яза. Кызганыч, балетны сәхнәдә күрү бәхетенә ирешә алмый. 27 яшендә беренче татар милли балетына музыка язган композитор 29 яшендә Бөек Ватан сугышы кырларында һәлак була. Республиканың милли музейында Җиңү симфониясе дип аталган татар фронтовик композиторларына багышланган күргәзмә ачылды. Безнең күргәзмәне Җиңү симфониясе күргәзмәсе менә әлеге витрина ачып җибәрә. Биредә безнең менә Фәрит Яруллин белән бәйле әйберләр урын алган. Аның хатлары, ал хатларында үзенең сугыш кырындагы хисләрен, кичерешләрен чагылдыра. Шулай ук алар арасында иң үзенчәлекләренең берсе булып менә әлеге кичкенә генә безнең язма тора. Бу язмада ул Шүрәле балетын 1941 елда иҗат итә, эшкәртә башлаган. Шүрәле балетын эшкәртүне, сәхнәләштерүне яңадан торгызу турында сүз алып бара. Күргәзмә Милли музей һәм аның филиалы композитор Нәҗип Җиһанов музее проекты. Монда композиторлар Фәрит Яруллин, Рөстәм Яхин, Захид Хабибуллин, Мәсхут Латыпов, Алмаз Мөнасипов, Әнвәр Бакировның әйберләре, фронт хатлары, фотолары тәкъдим ителә. Һәр композитор сугыш кырында ул ниндидер ансамбльгә, ягъни оркестрга җитәкчелек итә. Мәсәлән, Мәсхут Латыпов безнең күп кенә фронтка беләрне шулай ук оркестрдан җитәкчелек итә торган була. Бездә менә биредә аның хәтта фотосы да урын алган. Кызыл армия сугышчылары арасында популяр булган сирәк грамм-пластинкалар һәм музыка коралларыннан тальянка, вальторна, шулай ук 20-нче гасыр уртасында Чехословакиядә эшләнгән баритон тынлы инструмент тәкъдим ителә. Безнең композиторларыбыз шулай ук сугыш кырында да иҗатларын туктатмыйлар. Аларның әсәрләрендә патриотизм, алдагы җиңүгә зур ышаныч, сугышчыларның сугыш кырында рухларын күтәрү барысы темалары киң чагылган. Музейда уникаль экспонат бар. Ул Татарстан Республикасы гимны авторы Рөстәм Яхинның рояле. Күргәзмә ачылышында Казан консерваториясе студентлары нәкъ менә әлеге музыка уен коралына кушылып чыгыш ясады.
7 метр жер астында орнашқан бункерінде қазір музей деп атап буладыр. Алдағы сөзебіз Калининград шәһәрендәге немец бункері турында булыр. Жер астындағы әлеге құрылманың ғымуми мәйданы 630 квадрат метр тәшкил иткән, һәм ол 21 бүлмәгә бүленгән. Аның бетон стеналарының қалынлығы 70-80 сантиметр. Жер асты құрылмасы тыштағы ағулы газларны үткәрмәслек итеп түзілген. Жер астындағы қалын темір бетон ішіндегі таш ұяның түзілу тарихы барлық хәуефсізлік шараларына да жауап берген бункер түзу кереклігі һәм аның язмышы көпләрне қызықсындыра. Иғтибарыбызны келесі сюжетқа юнәлтик. Кёнигсберг шәһәрне гытмасын Алман коменданты генерал Отто Ляш идарә иткән. Без шул бункер блиндажда. Бункер шәһәр оборонасы өчен җаваплы немец командованиесе карамагына билгеләнгән булган. Хәзер бу урын Бөек Ватан сугышы һәйкәле һәм Калининград тарих сәнгать музее филиалы. Экспозицияның төп өлеше 1945 елның 6-9 апрель көннәрендә 3-нче Белоруссия фронтының Кёнигсберг шәһәр нығытмасын штурмлауына багышланган. Биредәге документ, фотосурәтләр, план һәм схемалар, төрле экспонатлар шул хакта сөйли. Немец гарнизоны штабында 21 бүлмә. Аның озынлыгы 42, киңлеге 15, тирәнлеге 7 метр. Яшырын урын жылытылып, электр энергиясы белән яктыртылган. Анда җиллек юллары, канализация, су үткәргеч булган. Тыгызлап ябыла торган 4 ишек бункерны агулый торган матдәләрдән саклаган. Кёнигсберг Гитлер Германиясының төп оборона терәк пункты дип саналган. Совет гаскәрләре чолганышка алганнан соң шәһәрдән чыгып качар өчен Фин култыгы буйлап көнбатышка бары тик бер юл кала. Кешеләр, аеруча балалар, ашарга җитмәгәнлектән һәм салкыннан ишеп үләләр. Музейда урнаштырылган 5 диорамада Кёнигсберг халкының куәтле штурм вакытындагы фаҗигасы, шәһәрне саклау, әсирлеккә төшкән немец хәрбиләренең тормышы, язмышы чагылыш тапкан. Шулай итеп, әлеге шәһәр совет гаскәрләренең хәрби кысырклавына каршы тора алмый, чөнки Кызыл армия иң заманча корал һәм техника белән тәэмин ителгән була. 1945 елның 7 апрелендә Кёнигсберг тирәсендә утлы боҗра кысыла башлый. Немецларның мөһим стратегик объекты тимер юл вокзалы өчен каты бәрелешләр башлана. Шәһәр ныгытма 26 отряд, 104 ут чәчәрләр төркеме, шулай химия гаскәрләре тарафыннан штурмлана башлый. 8 апрельдә маршал Александр Василевский җитәкчелегендә Кёнигсбергның төньяк көнбатыш һәм көньяк районнары, шул исәптән көньяк вокзал да кулга төшерелә. Музейның 2 бүлмәсендә генерал Отто Ляш һәм гарнизон полковнигі Зюскинд Швендиның эш кабинетлары торгызылган. Менә монысында штабның башлыгы кабинетында 1945 елның 9 апрелендә бункерда булып узган тарихи вакыйгаларны аудиоязма ачык чагылдыра. Вы обречены. Помощи вам оказать никто не может. Вся немецкая армия стоит перед катастрофой. Шул ук көнне генерал Отто Ляш немец гаскәрләренең шәһәрне бирәчәкләре турында карар кабул итеп, маршал Василевский алдында җиңелүен таный. Сорау алган вакытта алман генералы булай ди: Без гаскәрләребезне идарә итә алмый башладык. Үзебезнең штаб белән элемтәне җайлар өчен яшерен урыннан чыкканда без кайда икәнебезне абайламый идек. Кая барырга белми идек, чөнки шәһәр шул кадәр җибәрелгән, шул кадәр үзенең йөзен юаткан иде. Кёнигсберг кебек нык шәһәр шулай тиз генә бирешер дип һич тә уйламадык. Сугыштан соң бу блиндаж 2 дистә елга якын су астында ята. 1968 елда монда музей ачалар. Бирегә килүчеләр үзләрен шәһәр штурмының соңгы көннәренә килеп эләккәндә хис итә.
муляж, планнар, экспонат документлар, хәрби схема һәм шикаятләр, фронт фотолары үткән сугыш чорының рухын, мөхитен тулысынча ачып бирә. Киләсе тукталыш Җиңү паркы. Ул тарихыбызны да хәтерләтә, узган вакыйгаларның шаһиты да булып тора. Җиңү паркының иң матур чагы 9 май бәйрәмнәрендә була. Бүтін җирдә кызыл әләннәр җилферди, орден медальләр шыңлатып, ветераннар узып китә. Монда килгән һәр кем мәңгелек ут янына барып, чәчәкләр сала. Казанда тарихны хәтерләткән узган вакыйгаларга багышланган парк скверлар күп. Шуларның берсе Яңа Савин районында урнашкан Җиңү паркы. Җәйге матур көн парк белән танышу, ял итү өчен бик яхшы вакыт. Бөек Ватан сугышында катнашучыларга тирән ихтирам белән Татарстан халкыннан паркка килүчеләрне каршы ала торган 42 метрлы стеллага шулай дип язылган. Алдарак мәңгелек ут. Аның янында Бөек Ватан сугышы каһарманнары истәлегенә ясалган пантеон. Мәрмәр такталарда Советлар Союзы һәм социалистик хезмәт геройларының исем-фамилиялары язылган. Танклар, очкычлар, катюшалар, паркта сугыш кораллары һәм техникасы музее да бар. Аны заманча хәрби техника тулыландыра. Җиңү паркында аллеяларда хәрби темага багышланган. Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Сәгыйтова Рәмзил кызын бүген студиябезгә чакырдык. Гүзәл Рәмзиловна, саумысыз, хош килдегез. Бәйрәм белән сезне. Сезне дә. Ничек бәйрәмгә әзерлек шәһәрнең? Әлбәттә, инде безнең әзерлек яз башлангач та башлана, һәм инде 9 май менә бүгенге көн ничектер шушы бәйрәм чараларының финалы дип әйтергә мөмкиндер. Чөнки үзегез күреп торасыз, шәһәрнең ул мәктәпләрдә, ул үсмерләр клубларында, ул төрле мәйданчыкларда нәрсә генә булмады, һәм инде әлбәттә безнең өчен зур вакыйга менә бу стелланың ачылуы, Казан хезмәт шәһәре стелласының бу безнең өчен шундый инде 2 ел без бу вакыйгага әзерләндек дөресен генә әйткәндә. Чөнки эшләр күптән инде алып барыла иде. Эшләр дә һәм инде оргсовещанияларда безнең чөнки стелланың аның һәрбер детале, һәрбер ни мөһим. Монда инде федераллар белән шундый утырышлар булды ВКСлардан. Шуңа күрә безнең өчен Аллага шөкер менә шушы бәйрәм матур гына узып китте. Һәм әлбәттә төп чаралар ул 9 май көне бүген һәм Ошча, Архангельск зиратларында без чәчәкләр салудан башлыйбыз. Искә алу инде арвахларын. Әйе, әлбәттә, һәм инде аны инде җыештыру, тәртипкә китерү барсы да безнең волонтерлар тарафыннан эшләнде. Монда да инде барсы да чиста пөхтә, без карап чыктык, контрольдә тотабыз. Барсы да әйбәт узар дип уйлыйбыз инде, һәм инде әлбәттә бу чәчәкләр салу безнең Җиңү паркында дәвам итәчәк. Монда инде безнең үзегез беләсез традицион мәңгелек ут, аннан соң тыл хезмәткәрләре, шулай ук әниләр һәм тыл хатыннар һәйкәле һәм совет солдаты һәйкәленә дә чәчәкләр салу булачак. Бу ите безнең югары җитәкчелек белән бергә дә аның халык кушыла шундый матур манзара. Сәгать 10-да традицион рәвештә безнең 1000 еллык мәйданында Бу 1000 еллык мәйданы инде кемнәр аңлап бетермидер, Кирмән асты яны цирк янындагы мәйдан. Әйе, әлбәттә инде традицион рәвештә ул ел сайын шунда үтә, бөтен казанлылар аны беләләр, чөнки без юлларны ябабыз. Ничә көнгә, шуңа күрә аны белмәү мөмкин түгел. Һәм сәхнә инде безнең 6-сыннан ук әзерләнә башлаган иде. Шуңа күрә менә бу хәрби техниканың узуы, һәм безнең хәрбиләрнең узуы, монда инде бөтенесе дә керә инде алар. Бөтенесе дә әлбәттә бу безнең хәрби училищедан да, аннан кафедралар студентлары, шуннан юнармиялар барсы да узачак. Һәм инде безнең быелгы яңалык, менә бу Казан хезмәт батырлыгы шәһәре дидек бит. Шушы хезмәт батырлыгы
предприятиялары, ұйышмалары да анда узашак. Алар да иске алыначаклар. Иске алыначак, чөнки без менә төрле вакыйгаларны берләштерергә булдык, шулай агылып барсын өчен. Һәм инде әлбәттә моны әйтергә кирәк, 9-да, 30-да, 10-нчы яртыда инде халыкка, Казан халкына, кунакларга килә башларга кирәк майданга киреп бетсәк әйбәт булыр иде дип уйлыйбыз. Һәм инде әлбәттә тикшеренүләрендә ничектер чараларындан торга ярамый. Тикшерү чаралары ул бигрәк тә бүгенге көнне актуаль. Шуңа күрә без инде беренче чиратта моңа игътибар итәбез. Шуңа безне аңласыннар иде һәм инде шундый зарланмыйча гына шушы тикшерүләрне узсыннар. Һәм инде әлбәттә төп узу юлы ул Кремль метросы яныннан була. Әлбәттә Казан ярының теге ягыннан да мөмкин. Һәм кичкә таба концерт, кичке унда салют. Әлбәттә инде Җиңү паркында да безнең Бауман урамында да көндез чаралар бик күп, ә кичкә инде әлбәттә концерт. Безнең традицион бөтен атказанган халык артистлары белән, аннан соң инде 1000 кешелек хор. Бу безнең төрле студентлар белән, төрле югары уку йортының студентлары белән оештырылган хор. Бу безнең мактанычыбыз. Хәтта безнең кайбер шәһәрләр менә бездән күреп, инде Казаннан күреп эшли башладылар. Бу инде үзенчә халык караоке дип атала, чөнки бик билгеле җырларны хор башкара һәм инде менә мин инде ничәнче ел күзәтәм, тәннәр чымырдый менә билгеле җырлар, ә инде менә аның бит ничек яңгырый, менә шушы хор белән. Бердәм булганда әлбәттә. Әлбәттә, бу безнең Казанның бердәм тавышы кебек. Һәм инде безнең күп нәрсә быел кызылдан, ни өчен? Чөнки менә сезнең дә күрәсез бизәлү формат безнең шундый быел. Чөнки бу җиңүне якынайту өчен. Яисә инде 45нче ел, 2023нче ел ничектер аваздаш булып җиңү якынайсын иде һәм инде бөтен менә бу безнең вакыйгаларыбыз артта калсыннар иде. Амин брок. Димәк, менә мондый чараларны үткәрү нияте, төп нияте булып, һәм нәрсәләр өметләр баглыйсыз? Төп нияте әлбәттә рухныклыгын, халыкның рухныклыгын чыннан да безнең инде салют кирәкме, юкмы дигән фикерләр дә булды, андый сөйләшүләр дә булды, чөнки кайбер шәһәрләр салюттан баш тартты, ләкин менә нәкъ шуны исәпкә алып, халыкны ышанычын арттыру өчен, чөнки мондый эмоциялар да кирәк, бүгенге авыр заманда бигрәк тә якты эмоциялар. Шуңа күрә без инде баш тартмаска булдык. Шулай күтәренке рухта, сабыр гына алга таба дәвам итәргә кирәк безнең тормышны. Илкеннәр тынычлансын дигән теләктә калабыз барыбыз да. Эшләнгән эшләр бик күп. Шуңа күрә сезгә рәхмәт әйтеп, без сезнең белән саулашабыз. Әлбәттә инде безнең ветераннарыбызга рәхмәт. Тыл хезмәткәрләренә алар елдан-ел азая, һәм инде без әлбәттә аларга игътибарлырак булсын. Җитәкчелек кенә түгел, дәүләт кенә түгел, күрше тирәдә, туганнар да. Чөнки аларның инде өлеше бик зур, әйтеп бетергесез. Өлеше зур һәм инде алар көннән-көн азая, кызганычка каршы. Шулай. Рәхмәт кунакка килгән өчен, эшегездә уңышлар сезгә бәйрәм белән. Без кунагыбыз белән сау булашып, әлбәттә тапшыруны дәвам итәрбез. Сезнең өчен Яшьләр милли оркестры чыгыш ясар. Муса Җәлил шигыренә җыр яңгырар.
hayati uzak yerden bir yüzlerime siyip aradı. Min kızımı kıstın kütregine, şadlığından şaşıp iserim. Şunda sizden indi güçlüğü, mehabbet hem sağışlı hisler. Şevek gittin beynan zonulunga, yüzüp yürüdük şeşekliğinizin. Nindi tatlı yaşa küşnesiye, nindi yaktı yirken yeryüze. Kullarımda soluk buğalar, başışımda soluk kaygılarım. Uyanır dikkat et karganlar, yemine kıyal bilen dikkilertip kaçmaz yazılarım. Niteşkene benim şatlıklarım, nik bilmez içinin kaygılarım. Düşte mina neni kızım kilidi, şeşlerimni sipap aradı. Oy hayati uzak yerde deyip yüzlerime siyip arada. Milli orkestr vekillerine rahmet yolsun, alarning tagı bir çıgışı bulur. Батырның яқты исеме мәңгілік. Батырлар үлмилер, алар безнең күңелләрдә яшиләр. Аларның медальләре, бүләкләнү приказлары, сугыштан килгән хотлар, шәхси әйберләре, Сталинның рәхмәт хотлары барысы да саклана. Рәссам Владимир Куприянов һәм архитектор Владимир Галинецкий башкаруындагы Кызыл Йолдыз ордены тарихы турында тулырак киләсе сюжетта. Йылдызчык, аны солдатлар һәм офицерлар үзара шулай дип йөрткәннәр. Кызыл Йылдыз ордены Советлар Союзында 1930 елның 6 апрелендә кабул ителгән. Аны баштарак Советлар Союзы оборонасындагы уңышлары өчен тапшырганнар. Беренче Кызыл Йылдыз ордены белән 1930 елның 13 маенда күренекле Совет гаскәр башлыгы Василий Константинович Блюхер бүләкләнә. Бөек Ватан сугышы елларында ул 20 000 солдатка тапшырыла. То есть, если первоначально до 1936 года, получается, до 1936 елга кадәр әлеге ордендагы Кызыл армияче винтовкасын туры тотып торган хәлдә булса, соңрак аны уң якка таба күчереп куеп сүрәтлиләр. Әйтерсең, ул минутында дошман белән көрәшкә ташланырга әзер тора. Солдатның аяк киемендә бераз үзгәрешләр кичерә. Татарстан Республикасы Милли музейында 28 Кызыл Йылдыз ордены саклана. Эшече Сыртланова, генерал Сафиуллин, нейрохирург Иваненко. Әлеге исемлекне башка каһарманнарны санап дәвам итәргә мөмкин. Орден белән бергә солдатларның батырлыгын тасвирлый торган документ та тапшырганнар. В наградном листе написано, что красногвардеец, красноармеец Евгений Бусыгин, музыкант-санитар. Минем кулымда Кызыл армияче Евгений Бусыгинның батырлык кагазы. Ул 1941 елның декабрендә Мәскәү тирәсендә барган бәрелешләрдә яралы солдатларга ярдәм иткән. Аның барлык батырлыклары әлеге кагазда тәфсилләп язылган. 1944 елдан башлап әлеге орденны Кызыл армия сафларында 15 елдан артык хезмәт иткән солдатларга бирә башлыйлар. Соңгы тапкыр әлеге орден 1991 елда тапшырыла. 61 ел içinde барлыгы 4 миллионнан артык Кызыл Йылдыз ордены тапшырыла.
Гаиләләрдәге истәлекләргә таянсак, сугышларның гаилә тарихында нинди эз калдыруы ачыклана. Ил азатлыгы өчен изге сугышта һәлак булучыларның исемнәрен мәңгеләштерү эше бүген дә дәвам итә. Киләсе сюжетта беренче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, 2 батырлык өчен медале, Германияны җиңгән өчен, Японияны җиңгән өчен медальләре белән бүләкләнгән Хабибулла Алиев турында улы Фәнис Алиев искә ала. Бу гаиләнең тормышы меңләгән гаилә тормышына охшаган да, үзенчәлекле дә. Бу зур тарихның бер күзәнәге. Кайда гына йөртми язмыш адәм баласын. Чувашияның Батыр районы Кече Шыгырдан авылында туып үскән Хабибулла Алиевны 1940 елда Кызыл армия сафларына алалар һәм ерак көнчыгышка җибәрәләр. Сугыш башлангач, Маньчжурия чигендә полк мәктәбен тамамлый һәм сугышның үзәгенә Таман ярымутрауына юнәлә. Кырымны азат иткәндә 2 тапкыр яралана, контузия ала. Әмма иң авыры соңгы бәрелештә була. Инде Севастопольгә җиткәч. Инде соңгы бәрелешләре инде, каты бәрелешләре шул Кырым ярымы утравын азат иткәндә инде катнаша. Именно Сапунгара, инде Сабын тауы дейбез инде без аны татарча. Анда ул бик каты яралана, аның инде менә сугышта язып барган блокноты бар. Без инде шуннан карап, аны инде Кырым безгә Россиягә кайткач, яңадан ничектер инде әтинең сөйләгәннәре искә төште, алар бик күп сөйләмиләр. Менә ул блокнот. Әнә шул яралануыннан соң аңга килгәч яза башлый аны Хабибулла. 23 апрель туган көнендә. Һәм аны үлгән дип санаган көндә. Мондый каты ярадан соң исән калмыйлар дип, медсанбатта аны инде исәннәр исемлегеннән сызып аткан булалар. Пулесі күкрәктән 1 сантиметр ирек өстеннән уза. И кабырга арасыннан уза. Табиб буларак мин аны аңлыйм. Ничек тире калган ул? Әгәр инде бүтәнчәрә узган булса, ул тирәсә калмаган булыр иде. Яралары бераз җиләнгәч, кабат ерак көнчыгышка Япон сугышына җибәрәләр. Аннан кайткач, Нурзадә исемле кыз белән кавышып, 8 бала тәрбияләп үстерәләр. Нурзадә апаның бала чагы авырлыкта үтә. Сугыш алдыннан әнисе вафат була. Әтисе белән абыйсы сугышка китә, 2 һәм 3 яшьлек сеңелләренә әни урынына 13 яшьлек Нурзадә кала. Хабибулла абый да Нурзадә апа да бакыйлыкта инде. Аларның якты юлын балалары дәвам итә. Фәнис абый табиб, әтисенең эзләре буенча Кырымда булып кайткан. Нәкъ менә шунда әтисенең Кызыл Йолдыз орденына тәкъдим ителгәнен, әмма ни өчендер аңа бирелмәвен белеп кайта ул. Нинди генә тарихлар югаймы? Минем яраткан чәчәкләрем. Бу сорау идеме? Әйе, ул әле үзенең матурлыгы һәм купшылыгы буенча Роза белән көндәшлек итә. Канәферләрдер инде. Юкмы ни? Башына шалма кигән пионнар, дөресме? Ягъни шалма баш. Бик кыйммәтле булып саналган һәм бүгенге көнгә кадәр ул байлык, затлылык символы дип йөртелә икән. Бар дөньяның шау шишәккә күмелгән чагы. Табигать ана бар купшылыгын күрсәтә. Бер юлы шул кадәр гүзәллек биреп, кышкы суыкта куырылган күңелләргә җылы өрергә тели бугай. Менә бу гүзәлкәйләрне таныдыгызмы? Кайсы бакча гөлен хәтерләтәләр? Әйе, кыргый пион, шалма башлар булар. Аларны илебезнең Белгород, Волгоград, Воронеж, Саратов өлкәләре далаларында, кыры үзәннәрдә, чокырлы урыннарда күрергә була. Тик бәхет елмайса гына, чөнки кыргый шалма башлар сирәк очрыйлар. Кайчандыр дала җирләрен сөрү нәтиҗәсендә бу гөл юкка чыгу дәрәҗәсенә җиткән. Шуңа ул хәзер кызыл китапка кертелгән. Без исә әлеге дала гөлләрен Саратов белән Ульян өлкәләре чигендә эзләп таптык. Эре кызыл чәчәкләр белән чуарланган яшел келәмне күрүгә юлның ераклыгы бик тиз онытылды. Уңга карасаң да чәчәк, сулга карасаң да чәчәк, һәм ниндиләре генә әле эреләр, утта янып торалар.
Нечкә яфраклардан торган куаклар шундый йомшак һәм купшы, ә хуш исе табигатьнең чираттагы бер мөгъҗизасы бу. Бу гөл һәр иртәне ачыла, ә кичен һәм яңгыр яуганда туҗларын яба. Ул орлыктан түгел, ә вегетатив юл белән үрчи. Халык медицинасында чалма башны йөрәк, кан авырулары дәвалаганда кулланалар. Элек оннан яшел буяу алганнар. Ал чәчәк әкиятен хәтерләйсезме? Яраткан кызы әтисенә ерак сәяхәттән ал чәчәк алып кайтырга куша. Бу тылсымлы чәчәк кеше йөрәгендә мәрхәмәтлек һәм мәхәббәт уята икән. Аның авторы язучы Сергей Аксаков моннан ерак түгел яшәгән һәм әкиятен чалма башны күз алдында тотып язган диләр. Шыннан да тылсымлы чәчәкләр бу. Аларны үз күзләре белән күргән һәркем моның белән килешер. Узган елгы театрлар сабан туенда батыр калган егет Кариев театрының яшь артисты Муса Камаловка сүз бирик. Шулай инде кызлар һәр вакыт батырларга кызыга. Ул син кайларда йөрисең, Иркәм дигән җырны башкарыр. Kaylarda yürüsün iken, altınım küleş yüzlü irkem. Aytırsın deyip min ümit item, min seni haman kütem, kütem. Aytırsın deyip min ümit item, min seni haman kütem, kütem. Saknalar seni matur kuşlar, saknalar seni yakın dostlar. Könglemezli seni kişirten, min seni haman kütem, kütem. Könglemezli seni kişirten, min seni haman kütem, kütem. Sen benim yüreğimden, düşmüşsen benim dillerimden. Gün sayın saat sana birkem, min seni haman kütem, kütem. Gün sayın saat sana birkem, min seni haman kütem, kütem. Başka yokturmuş mina, hayt irkem kütem digen süzen, muzika tüslü tıyla mina. Hayt irkem kütem digen süzen, muzika tüslü tıyla mina. Muzika tüslü tıyla mina, muzika tüslü tıyla. Жырын ишеттек, хәзер тарихы белән танышыйк. Сара Садыкованың «Көтәм сине» жыры ничек туганын беләсез микәнсез? Трамвай көткәндәме? Юктыр шул. 1942 елның салкын җилле бер көнендә шуннан да трамвай көткәндә икән шул. Сара апаның мөлдерәмә күңеленнән моң түгелә. Трамвай килә, кешеләр утырып китә. Ә Сара апа моң ташкыныннан аерыла алмыйча басып кала. Татар музыкасы дөньясына беренче танго «Көтәм сине» жыры әнә шулай туа.
Һәм Сарапаның композиторлык иҗаты да шуннан башлана. Киләсе сюжетта оның кызы татар классик балетына нигез салучыларның берсе Әлфия Айдарская «Көтәм сине» әсәренең тарихы турында тулырак сөйләр. Тик ул трамвай көтмәгәндер инде. Иң беренче җырларның «Көтәм сине» дигән таңгы сугыш вакытында, сугыш вакытында тоже ул һәр көнне госпитальләргә йөри инде. Госпитальдән кайтышлый 42 елны, кыш көне, салкын вакыт, аягында ботинка гына. Трамвай көтеп тора бу, халык кырамдай, трамвай юк. Ул аңарга эләккән бер газетта Әхмәт Ирекәйнең сүзләре «Көтәм сине» дигән язылган икән. Шуны син кайларда йөрисең икән дип трамвай көтеп тора инде бу. Шулай торып, трамвай келгән, халык утырып киткән, авыл калган бер үзе. Потому что в это время у нее такой происходит кей-китә абылып. Шундый момент она не могла оторваться, видимо. Син кайларда йөрисең икән, алтылым көләш йөзле иркән. Кайтырсың дип мин өмет итәм, мин сине һаман көтәм. Кайтырсың дип мин өмет итәм, мин сине һаман көтәм. И шул таңгы настолько популярный булып кетті сугыш вакытында. Мин үзем күрдем, урамда грузовик киткән иде. Онда кызлар утыралары, яулыклар бәйләгән. Строители, наверное, какие-нибудь. И шул таңгыны йырлап хорым. Ondan соң ул таңгы сугышка хәтле киткән. Анда Польшада, госпитальдә раненыйлар яткан, анда татарлар безнең, мондагы Казан татарлары үзенең истәлеген яза, что менә бер вакытны ди младший лейтенантны китерделәр ди, бер яшь кенә егет тә килде ди, раненый. Шул ди оказался Казан егете ди. Без ди дуслашып киттек ди. Ул бик ярата иде, җырлыйдыр, төрле җырлар, и вдруг ты менә шул «Көтәм сине» запел. Это им дал толчок. Таякларыбызга тотылып ди, кайтабыз, обязательно кайтабыз дип шулай торып үзенчә инде. Шундый воспоминаниялар бик интересны тоже. Бүген яңгыраган җырлар безгә тыныч көннәр бүләк иткән әби-бабаларыбызга рәхмәт сүзе булып ирешсен. Амин. Манзара тамашачыларына Айдар Ниязов җитәкчелегендәге Яшьләр милли оркестрының чыгышын тәкъдим итәбез. Әлеге җырда Муса Җәлил шигыренә иҗат ителгән. Basa
Саулармысыз хөрмәтләребез, безнең бәйрәм чыгарылышы үз эшен дәвам итә. Сугыш елларында фронттагы милләттәшләребезгә генә түгел, тыл ветераннарына да, тыл хезмәтчеләренә дә сукканырлык, аларга да мең рәхмәт юллыйбыз. Басынка гына гади авыл кешеләре дә сугыш йөген үз көчләре белән тартканнар. Барлык авыр эшләр хатын-кыз һәм балалар җилкәсенә төшкән. Һәрберсе фронтка ярдәм итү йөзеннән башкарылган. 70-80 яшьлек өлкәннәр дә көлтә бәйләп, урак урып, кичләрен солдатларга оек баш бияләй бәйләп, ярдәм кулы сузган. Җиңү көнен якынайту өчен көнен төнгә ялгап эшләгәннәр. Рухы яктан сынмыйча, җиңүгә зур өметләр баглап яшәгән буын. Һәммәсе алдында баш иябез. Манзара тапшыруының махсус чыгарылышын дәвам итәбез. Композитор Фәрит Яруллин Шүрәле балетін 1941 елда яза. Кызганыч балетны сәхнәдә күрү бәхетенә ирешә алмый. 27 яшендә беренче татар милли балетына музыка язган композитор 29 яшендә Бөек Ватан сугышы кырларында һәлак була. Республиканың милли музеенда Җиңү симфониясе дип аталган татар фронтовик композиторларына багышланган күргәзмә ачылды. Безнең күргәзмәне, Җиңү симфониясе күргәзмәсе менә әлеге витрина ачып җибәрә. Биредә безнең менә Фәрит Яруллин белән бәйле әйберләр урын алган. Аның хатлары, ал хатларында үзенең сугыш кырындагы хисләрен, кичерешләрен чагылдыра. Шулай ук алар арасында иң үзенчәлекләренең берсе булып менә әлеге кичкенә генә безнең язма тора. Бу язмада ул Шүрәле балетын 1941 елда иҗат итә, эшкәртә башлаган. Шүрәле балетын эшкәртүне, сәхнәләштерүне яңадан торгызу турында сүз алып бара. Күргәзмә Милли музей һәм аның филиалы композитор Нәҗип Җиһанов музее проекты. Монда композиторлар Фәрит Яруллин, Рөстәм Яхин, Заһид Хабибуллин, Мәсхүд Латыйпов, Алмаз Мунасипов, Әнвәр Бакировның әйберләре, фронт хатлары, фотолары тәкъдим ителә. Һәр композитор сугыш кырында ул ниндидер ансамбльгә, ягъни оркестрга җитәкчелек итә. Мәсәлән, Мәсхүд Латыйпов безнең күп кенә фронтка ансамбльләрне шулай ук оркестрдан җитәкчелек итә торган була. Бездә менә биредә аның хәтта фотосы да урын алган. Кызыл армия сугышчылары арасында популяр булган сирәк грамм-пластинкалар һәм музыка коралларыннан тальянка, вальторна, шулай ук 20нче гасыр уртасында Чехословакиядә эшләнгән баритон тынлы инструмент тәкъдим ителә. Безнең композиторларыбыз шулай ук сугыш кырында да иҗатларын туктатмыйлар. Аларның әсәрләрендә патриотизм, алдагы җиңүгә зур ышаныч, сугышчыларның сугыш кырында рухларын күтәрү барысы темалары киң чагылган. Музейда уникаль экспонат бар. Ул Татарстан Республикасы гимны авторы Рөстәм Яхинның рояле. Күргәзмә ачылышында Казан консерваториясе студентлары нәкъ менә әлеге музыка уен коралына кушылып чыгыш ясады. Дөньядагы 100 төрле уен коралы арасында гармон безнең халык өчен җанга иң якыны, кадерлесе булып кала бирә. Гармон күреге тартып карамаган малайлар сирәктер ул. Бу инде борынгыдан килә. Сәхнәне шын осталарга тапшырыйк. Баянчы Сәйдәш Фәхрәзиевтан бәйрәм бүләге яңгырар.
Хәтерләүдән курыкмасын, үткәннәрне онытмасын. Яңа гасыр телеканалына 20 ел. Үткәнебез белән горурланып, киләчәкне төзик. 20 ел тарих булып үткәндә калды. Бу еллар телеканалының һәм анда эшләүчеләрнең тормышында да үзенең кабатланмас эзләрен салды. 20 ел Татарстан Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2015 елның 9 майында Казанда беренче мәртәбә Үлемсез полк акциясе үтте. Ул Россиядә җиңү көнен билгеләп узуның мөһим чараларының берсенә әверелде. Ике 2021 елның бу көнендә Ирак һәм якын чит илләрнең татар җәмгыяте активистлары Катюша җырын татар телендә башкарды. Тагын бер елдан Татарстан башкаласында тантаналы рәвештә Советлар Союзы герое Борис Кириллович Кузнецовка бюст ачылды. Ул әлеге каһарманның исемен йөрткән кадет интернат мәктәбе йортында урнаштырылды. Җиде метр җир астында урнашкан бункерында хәзер музей дип атап буладыр. Алдагы сүзебез Калининград шәһәрендәге немец бункеры турында булыр. Җир астындагы әлеге корылманың гомуми мәйданы 630 квадрат метр тәшкил иткән һәм ул 21 бүлмәгә бүленгән. Аның бетон стеналарының калынлыгы 70-80 см. Җир асты корылмасы тыштагы агулы газларны үткәрмәслек итеп төзелгән. Җир астындагы калын тимер бетон эчендәге таш ыяның төзелү тарихы барлык хәвефсезлек чараларына да җавап биргән бункер төзү кирәклеге һәм аның язмышы күпләрне кызыксындыра. Игътибарыбызны киләсе сюжетка юнәлтик. Кёнигсберг шәһәр ныгытмасын Алман коменданты генерал Отто Ляш идарә иткән. Без шул бункер блиндажда. Бункер шәһәр оборонасы өчен җаваплы немец командованиесе карамагына билгеләнгән булган. Хәзер бу урын Бөек Ватан сугышы һәйкәле һәм Калининград тарих сәнгать музее филиалы. Экспозицияның төп өлеше 1945 елның 6-9 апрель көннәрендә 3-нче Белоруссия фронтының Кёнигсберг шәһәр ныгытмасын штурмлауына багышланган. Биредәге документ, фотосурәтләр, план һәм схемалар, төрле экспонатлар шул хакта сөйли. Немец гарнизоны штабында 21 бүлмә. Аның озынлыгы 42, киңлеге 15, тирәнлеге 7 метр. Яшырын урын жылытылып, электр энергиясы белән яктыртылган. Анда җиллек юллары, канализация, су үткәргеч булган. Тыгызлап ябыла торган 4 ишек бункерны агулый торган матдәләрдән саклаган. Кёнигсберг Гитлер Германиясының төп оборона терәк пункты дип саналган. Совет гаскәрләре чолганышка алганнан соң шәһәрдән чыгып качар өчен Фин култыгы буйлап көнбатышка бары тик бер юл кала.
Кешеләр, айрыуча балалар, ашарга җитмәгәнлектән һәм салкыннан ишеп үләләр. Музейда урнаштырылган 5 диорамада Кёнигсберг халкының куәтле штурм вакытындагы фаҗигасы, шәһәрне саклау, әсирлеккә төшкән немец хәрбиләренең тормышы, язмышы чагылыш тапкан. Шулай итеп, әлеге шәһәр совет гаскәрләренең хәрби кысрыклавына каршы тора алмый, чөнки Кызыл армия иң заманча корал һәм техника белән тәэмин ителгән була. 1945 елның 7 апрелендә Кёнигсберг тирәсендә утлы буҗра кысыла башлый. Немецларның мөһим стратегик объекты тимер юл вокзалы өчен каты бәрелешләр башлана. Шәһәр ныгытма 26 отряд, 104 ут чәчәрләр төркеме, шулай химия гаскәрләре тарафыннан штурмлана башлый. 8 апрельдә маршал Александр Василевский җитәкчелегендә Кёнигсбергның көнбатыш һәм көньяк районнары, шул исәптән көньяк вокзал да кулга төшерелә. Музейның 2 бүлмәсендә генерал Отто Ляш һәм гарнизон полковнигі Зюскинд Швендиның эш кабинетлары торгызылган. Ә менә монысында штабның башлыгы кабинетында 1945 елның 9 апрелендә бункерда булып узган тарихи вакыйгаларны аудиоязма ачык чагылдыра. Вы обречены. Помощи вам оказать никто не может. Вся немецкая армия стоит перед катастрофой. Шул ук көнне генерал Отто Ляш немец гаскәрләренең шәһәрне бирәчәкләре турында карар кабул итеп, маршал Василевский алдында җиңелүен таный. Сорау алган вакытта алман генералы булай ди. Без гаскәрләребезне идарә итә алмый башладык. Үзебезнең штаб белән элемтәне җайлар өчен яшерен урыннан чыкканда без кайда икәнебезне абайламый идек. Кая барырга белми идек, чөнки шәһәр шул кадәр җибәрелгән, шул кадәр үзенең йөзен юаткан иде. Кёнигсберг кебек нык шәһәр шулай тиз генә бирешер дип һич тә уйламадык. Сугыштан соң бу блиндаж 2 дистә елга якын су астында ята. 1968 елда монда музей ачалар. Бирегә килүчеләр үзләрен шәһәр штурмының соңгы көннәренә килеп эләккәндә хис итә. Муляж, планнар, экспонат документлар, хәрби схема һәм шикаятләр, фронт фотолары үткән сугыш чорының рухын, мөхитен тулысынча ачып бирә. Кунакханага рәхмәт итегез. Бездә кунакта Галескар Камал исемле Татар дәүләт академия театр актеры, Татарстанның халык артисты Илһам Шакиров премиясе лауреаты Әсхат Хисмәт, ул инде үзен иске бишмәт дип әйтергә ярата. Әсхат абый, сәлам, хуш килдең. Сезне кайнар сәламлебез, Әсхат абый. Рәхмәт. Мин үзем сезне сәламлыйм. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Рәхмәт. Әлеге бәйрәм турыдан туры сиңа кагыла, Әсхат абый. Ник дигәндә, чөнки син ветеран баласы, ветеран улы. Менә Әсадулла карт авыр туфрак җиңел булсын, ул инде исән сау әйләнеп кайтып, балалар тәрбияләп үстергән шәхес, ветераныбыз. Аңа да рәхмәтебезне җиткерәбез. Менә ул искә ала идеме шул дәһшәтле елларын беренче. Сезгә ничек тә булса шул тәрбияне сеңдерергә теләге бар идеме? Искә ала иде, әгәр дә сорасак. Тегеләй булай нитсәк, но инде ризык әрәм-шәрәм итәргә безнең ул вакытта булмады. Балалар ризыгыбыз әрәм-шәрәм булмасын дип әйтә торганы. Менә шуны әйтә торганы. Әтеге ачылып китеп сугыш турында сорамасаң, алай сөйләми. Сорасаң инде тәфсилләп бөтенесен сөйләп бетерә. Әсхат абый, сез үзегез кайчан аңлый башладыгыз соң менә шул җиңү көненең тирән мәгънәсен, тулы эштәлеген кайчан аңлый башладыгыз икән? Менә телевизор булып, телевизорда парадларны күрсәтә башлагач, мин сразу җылый башлыйм. Беренче анда флаг кнопкалар бит әле. Әгәр дә шансагыз, шанмасагыз да бүгенге көндә дә җылыйм мин, ул ник киткәндә эх дип куям шул кадәр. Әтибит ул шундый вакытларны искә төшерә. Анда җыламыйча мөмкин дә түгел. Менә шушыны җиңгәч, матур яшәдек, Аллага шөкер, аларга рәхмәт. Кайтмый калганнарның урыннары җимакта булсын, кайтып монда яшәгәннәрнең дә урыннары җимакта булсын. Алар безгә шушы тормышны калдырганнар. Ансы шулай. Әсадулла карт тулы ветеранмы? Ничәнче елда кирип китеп, ничәнче елда чыга? Тулы ветеран. Әти сугыш башланганда Донбасста була ул. Донбастан кайта, әтине 42нче елны армияга алып китәләр. Һәм дә 7 ел хезмәт итеп кайта. Ул башта пулеметчик була.
Анда 4 кіші әти стволын көтерген, әти Атошин деп пулеметтан, теге Чапаев пулеметі нешік деп аталады, Станковый деп аталмайды енді, айталмайм есімін. Міне шушыны 2 кіші патронлар көтереді, 4 кішіге 1 мылтық дейті әйті. Міне решетесі. Солай етіріп, аннары соғышының ақырына табайынды 44-ші жылда әти танкистлыққа оқи, танкист бола. Т-34-да әшлей, шының білән соғыша. Мұнда міне Парк Победеға алып келгәш, көрсеттім, танықлар. Мұнда дей, менің танық жоқ бейт. Мәйтем, нешік әтті міне бейт танықлар. Жоқ, мұнда менікі жоқ дей. Анар есік әтішті, ол вақыттағы танық. Мен аны машинаға, таксиға отыртып, танковый училище жанында шушы танық тұра. 8 аны сыйпап, міне менің танық дейіп, міне шулай есік алды. Демек әлі соғышта мәмнағашта қойтмаған? 7 ел қызмет етіп қойтқан ол. 7 ел. Әті жырлайды ма? Әті жырлайды. Әлі ол татарша жырлары бір қайыл. Әлі ол соғыш тұрында орысша жырлар жырлайды. Шоң дей матур еттіріп жырлайды. Онда міне қазір қатырда қалмаған шыл. Мәғінәсі бұлай. Міне мен соғышқа кеттім. Илімні, әнейімні, қатынымны жақларға соғышқа кеттім deyip. Жырлы сөзлері шошындай. Орысшасын айта алмайм, татаршасының мәғінәсі шошылай. Әлі ол бик шаяндай, мәрхум кен шаян жырларында бик қатерліміз. Ешікке сыймасаң тәрәжеден кірісің тәрәжеден. Алар бик мотор яшәділер, 57 ел бірге ғымыр еттілер. Аллаға шүкір, бик жұрт тілілер, бик юмартлар, шаянлар, шоқлар, Урынлар жымақта болсын. Жеңу күнін нешік өткәрәйді. Мәне бет енді паратларға еру шығу барымына әр бір ауылдағына болса да енді жиылыр жейіп, мектеп балалары бейрам ұйыштырайды. Чүнки біз өзіміз міне шылай өстік мәселен. Міне ол күнні нешік бейрам етейді Әсәдулла? Ол күнні ауылда бетінде обелиск тұра, шуша обелиск жана жиялар еді. Анда балалар концертта көрсетті, бұл ветерандардан түрлі халларында сөйлеттелер. Анар алып кетелерін шәй ішерге, шәй ішкеш пакетлар беріп, қайтараларын туғанға. Анда теге не болайынды, аларны бетінде за Сталин деп әзізгіне бергенлер. Мені әлі бір күн бір абзы сөйледі, мен ішмәдім, тартмадым дейді, 97 яшында болған, телевизордан көрдім. Но бір әлері еді, соғышқа кірер алдынан 100 грамм, нешіктір ол дәртләндіріп жібергендір енеміз кәйлерімні, айта алмайм. Ұзақ яшау сірі нәрседе де білесіз. Ялғышмасам ол 94 яшында мәрхум бола. Ұзақ яшауының сірі шуқ шаян болғандадыр. Ол міне менің жылағанын көрмедім, жылағанын көрдім екен. Әне үлгәш, әненің үшін ұздырғанда ашқа келген қатындар жанына кіріп, рәхмет міне менің қатынымны зорлап келген үшін дегеш, әтенің 2 көзіне еш шықты да кетті. Мен ойламағаным, бұлар гүл күлішіп, шайарышып яшығеш, мәйтен мұнда да күлір дегенім, демек 57 ел яшығанның нендедір нәрсесі болғандар. Мен ойлайым, зоп яшауының сірі шул шаян шуқ болған қадыр. Ол бір қашанда бұршылмағандар бәлкі. Жырлы мұңлы болған жырларға бекер атайды, өзің білесің. Шулай. Ол әлі менің юбилейда да жырлап жіберді мені шундай. 7 ел соғыш әлі юқлы барлы заманда ешеу. Шулай бит. Мына бит соғыштан қойтқаш әлі неше баласыз? Біз бишеу. 57 ел бірге ешеп, 5 бала тәрбиелеп өстірген сіздің әтегіз ветеран. Аллаға шүкір ветеран. Өзіңіз бүгін нәрсе білен мәшғүлсіз? Өзіміз бүгін мәшғүл, жаңа премьерлар қарайбыз, сен ойнаған премьерларны қарайбыз. Алла бірсе, міне келесетіна башында, ешен сау болсақ, менің концерт боларға тез зор. Концерттар залында. Сәлих Сайдашев есімдегі зор концертлар залында. Бұна шул жырға бейленуім юққағына төгіл, сен бетін әр бағыт өзімше көрдім қару, мамнарға, анда әрім есімі, әрім тәмімі, бибисараларымы, болатымы, өзіңде әр бағыт жырлап ойнаған артист бүгін манзараға һәм манзара тамашашыларынан енді музыкал күштерін шалып келдіңіз. Бәйрем бөлегі. Бұл бәйремге бағышлап, мен бұл жеріне бірінші тапқыр жырлайым, Алла берсе, 3-ші күн тұташ қар яуа деген жыр сізге тақдим етем. Хөрмәтле тамашачылар, бәйрәм уңайыннан Татарстанның халық артисі Илһам Шакиров исемендәге премия лауреаты Әсгать Хисмәтов тарафыннан баянда Әхмәт Каримов Татарстанның атказанган артисты 3-нче көн тоташ кар ява. Eminim iske bir yar
yarşık yaratibinde Dimer yarşık yeri tenimde Eydirsin kart günah yesi Eylen gelip uya kaberde Şuar gürerne oluyorum İşin şekin tutar kor Bir minanın iki yarşığı Birisi kaldı Sirjant Famin'da İkincisi benim tenimde Yazılar jiter jılı jilise Karlar gider jılı yaz jitse Belki üşüm kimer düşmanğa Tenimdeki timer erese Jitmez 8 yıllarını Şol yaram İşin şekin tutaş kor Jitmez 8 yıllarını Şol yaram İşin şekin tutaş kor Герой шағир Муса Жәлилні білмеген кіші юқтыр дүнияда. Аның мақмай шиғырын еске алайық. Минем бар бір мақмайым, қара бұрын, ағбайым, көп егірі, көп ірі, көп ишіті, көп көрі. Хәзір аңа мин суғыш хінәрлерін иретем, шаптыртам да сикіртем, күнді шулай едетем. Ул ақыптан ақыпқа хат ташырға үйренсін. Командирын дышманнан яклашырға үйренсін. Нәрсәгіне сисә дә, командирға білдірсін. Менә шуның барысында мин иретем Ақбайға. Ақбай әзір һәр вақыт туған елін сақларға. Самат рәхмәт яусын 6-да білген бала 60-та да ұнытмас. Бабаларыбызның батырлыклары һәр вакыт истә, каһарман геройларыбыз күңел түрендә. Менә шул хәтерне саклар өчен махсус чаралар үткәрелә. Алар бихисап. Шуларның берсе диктант. Бүйік жеңу күні алдыннан быйыл 5-нче тапкыр жеңу диктанты халыкара патриотик акциясы узды. Тест форматында үткән диктантны дөньяның 46 илендә 22 меңнән артык мәйданчыкта яздылар. Әлеге зур акцияның максаты яшьләрнең тарихи белемен, укый яза белү кимәлен тикшерү, патриотик тәрбиясен арттыру, үсеп килүче буында ата-бабаларның үткән героик юлын тирәнтен өйрәнүгә ымсындыру. Теләге булган һәркем аны diktantpobedy.rf сайтында да уза алды. Әлеге диктантны үткәрү өчен Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына Яңа гасыр телекомпаниясының башкарма директоры, баш мөхәррире Алина Сөләйманова да чакырылган иде. Сейчас очень много циничных попыток переписать исторический процесс. Хәзерге вакытта тарихи процессны бик күпләр уятсызларча үзгәртеп язарга омтыла. Бу безнең ил халкы өчен бик мөһим мәсьәлә. Бабаларыбыз, фронтовиклар, тыл хезмәтчәннәре, фашизмга каршы көрәшкән кешеләр истәлеген хөрмәтләү безнең бурыч. Әлеге җитди тарихи процесска йогынты ясарга, совет халкын түбәнсетергә тырышулар барып чыкмаячак. Без сезнең белән беренче чиратта бөек ил варислары, без җиңүчеләр, безнең бүтән ватаныбыз юк һәм булмаячак та.
Катнашучылар 45 минут эчендә 25 бирем эшләргә тиеш. Шуның 20-се гомум хәрби тарихи, 5-се төбәк тематикасына багышланган. Элемтә чаралары һәм белешмә материалларыннан файдалану яки бирем бланкларын алып чыгу тыелган иде. Шулай ук сөйләшергә һәм күченеп утырырга да рөхсәт ителми. Быелгы диктантта Нюрнберг процессына кагылышлы сораулар да булды. Төп темалар Сталинград һәм Курск яуларында Кызыл армиянең җиңүе, Донбассны немец фашист илбасарларыннан азат итү һәм Ленинград камалышының өзелүе. Өзіңнің текшерігіне түгел. Бұл шулай біздің тарихыбызында сақлап қалу. Дәвәтиімде, екі қор дәвәтиімде соғышта қатнаштылар. Бірсі Қырымда қатнашты, онда өліп қалды. Екінші дәвәтиім қайтты соғышта, оның улары да соғышта қатнаштылар. Әлбәтте, олар үзләренең туган ягын саклап калышын зур эш керткәннәр һәм әлбәттә бу минем өчен бик зур горурлык. Без искә алабыз, 9 май көнне генә түгел, без һәр вакытларны хәтерлибез һәм алар белән горурланабыз. Быел Татарстанда мәйданчыклар саны 216-га җитте. Мәктәпләр белән бер рәттән әлеге акцияга уку йортлары, сәнәгать предприятиеләре, заводлар, китапханәләр һәм музейлар да кушылды. Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Сәгыйтова Рәмзил кызын бүген студиябезгә чакырдык. Гүзәл Рәмзиловна, саумысыз, хош килдегез. Бәйрәм белән сезне. Сезне дә шулай. Ничек бәйрәмгә әзерлек шәһәрнең? Әлбәттә инде безнең әзерлек яз башлангач та башлана, һәм инде 9 май менә бүгенге көн ничектер шушы бәйрәм чараларының финалы дип әйтергә мөмкиндер. Чөнки үзегез күреп торасыз, шәһәрнең ул мәктәпләрдә, ул үсмерләр клубларында, ул төрле мәйданчыкларда нәрсә генә булмады, һәм инде әлбәттә безнең өчен зур вакыйга менә бу стелланың ачылуы, Казан хезмәт шәһәре стелласының бу безнең өчен шундый инде 2 ел без бу вакыйгага әзерләндек дөресен генә әйткәндә. Чөнки эшләр күптән инде алып барыла иде. Эшләр дә һәм инде оргсовещанияларда безнең чөнки стелланың аның һәрбер детале, һәрбер ни мөһим. Монда инде федераллар белән шундый утырышлар булды ВКСлардан. Шуңа күрә безнең өчен Аллага шөкер менә шушы бәйрәм матур гына узып китте. Һәм әлбәттә төп чаралар ул 9 май көнне бүген һәм Ошча, Архангельск зиратларында без чәчәкләр салудан башлыйбыз. Искә алу инде һәрвакытлар. Әлбәттә, һәм инде аны инде җыештыру, тәртипкә китерү барсы да безнең волонтерлар тарафыннан эшләнде. Монда да инде барсы да чиста пөхтә, без карап чыктык, контрольдә тотабыз. Барсы да әйбәт узар дип уйлыйбыз инде, һәм инде әлбәттә бу чәчәкләр салу безнең җиңү паркында дәвам итәчәк. Монда инде безнең үзегез беләсез традицион мәңгелек ут, аннан соң тыл хезмәткәрләре, шулай ук әниләр һәм тыл хатыннар һәйкәле һәм совет солдаты һәйкәленә дә чәчәкләр салу булачак. Бу ите безнең югары җитәкчелек белән бергә дә аннан халык кушыла шундый матур манзара. Сәгать 10-да традицион рәвештә безнең 1000 еллык мәйданында Бу 1000 еллык мәйданы инде кемнәр аңлап бетермидер, Кирмән асты яны цирк янындагы мәйдан. Әлбәттә инде традицион рәвештә ул ел сайын шунда үтә, бөтен казанлылар аны беләләр, чөнки без юлларны ябабыз. Ничә көнгә, шуңа күрә аны белмәү мөмкин түгел. Һәм сәхнә инде безнең 6-сыннан ук әзерләнә башлаган иде. Шуңа күрә менә бу хәрби техниканың узуы, һәм безнең хәрбиләрнең узуы монда инде. Бөтенесе дә керә инде алар. Бөтенесе дә әлбәттә бу безнең хәрби училищедан да, аннан кафедралар студентлары, шуннан юнармиялар барсы да узачак. Һәм инде безнең быелгы яңалык, менә бу Казан хезмәт батырлыгы шәһәре дидек бит. Шушы хезмәт батырлыгы предприятиялары, оешмалары да анда узачак. Алар да искә алыначаклар. Искә алыначак, чөнки без менә төрле вакыйгаларны берләштергә булдык, шулай агылып барсын өчен. Һәм инде әлбәттә моны әйтергә кирәк, 9-да, 30-да, 10-нчы яртыда инде халыкка, Казан халкына, кунакларга килә башларга кирәк мәйданга киреп бетсәк әйбәт булыр иде дип уйлыйбыз. Һәм инде әлбәттә тикшерүләрендә ничектер чараларындан торга ярамый. Тикшерү чаралары ул бигрәк тә бүгенге көнне актуаль. Шуңа күрә без инде
Бірінші ширатта маңа иқтибар етебіз, шуңа бізні аңласынар еді, һәм инде шундай зарланмыйча гына шушы тикшерүнеләрне усынар. Һәм инде әлбәттә төп узу юлы ул Кремль метросы янынан була. Әлбәттә Казан ярының теге ягыннан да мөмкин. Һәм кичкә таба концерт, кичке унда салют. Әлбәттә инде Җиңү паркында да безнең Бауман урамында да көндез чаралар бик күп, кичкә инде әлбәттә концерт. Безнең традицион бөтен ат казанган халык артистлары белән, аннан соң инде 1000 кешелек хор. Бу безнең төрле студентлар белән, төрле югары уку йортының студентлары белән оештырылган хор. Бу безнең мактанычыбыз, хәтта безнең кайбер шәһәрләр менә бездән күреп, инде Казаннан күреп эшли башладылар. Бу инде үзенчә халык караоке дип атала, чөнки бик билгеле җырларны хор башкара, һәм инде менә мин инде ничәнче ел күзәтәм, тәннәр чымырдый менә билгеле җырлар, инде менә аның бит ничек яңгырый, менә шушы хор белән. Бердәм булганда әлбәттә. Әлбәттә, бу безнең Казанның бердәм тавышы кебек. Һәм инде безнең күп нәрсә быел кызылдан, ни өчен? Чөнки менә сезнең дә күрәсез бизәлү формат безнең шундый быел. Чөнки бу җиңүне якынайту өчен. Яисә инде 45нче ел, 2023нче ел ничектер аваздаш булып җиңү якынайсын иде, һәм инде бөтен менә бу безнең вакыйгаларыбыз артта калсыннар иде. Димәк, менә мондый чараларны үткәрү нияте, төп нияте булып, нәрсәләр өметләр баглыйсыз? Төп нияте әлбәттә рухныклыгын, халыкның рухныклыгын, чыннан да безнең инде салют кирәкме, юкмы дигән фикерләр дә булды, андый сөйләшүләр дә булды, чөнки кайбер шәһәрләр салюттан баш тартты, ләкин менә нәкъ шуны исәпкә алып, халыкны ышанычын арттыру өчен, чөнки мондай эмоциялар да кирәк, бүгенге авыр заманда бигрәк тә якты эмоциялар. Шуңа күрә без инде баш тартмаска булдык. Шулай күтәренке рухта, сабыр гына алга таба дәвам итәргә кирәк безнең тормышны. Илкеннәр тынычлансын дигән теләктә калабыз барыбызда. Эшләнгән эшләр бик күп. Шуңа күрә сезгә рәхмәт әйтеп, без сезнең белән саулашабыз. Әлбәттә инде безнең ветераннарыбызга рәхмәт. Тыл хезмәткәрләренә алар елдан-ел азая, һәм инде без әлбәттә аларга игътибарлырак булсын. Җитәкчелек кенә түгел, дәүләт кенә түгел, күрше тирәдә, туганнарда. Чөнки аларның инде өлеше бик зур, әйтеп бетергесез. Өлеше зур, һәм инде алар көннән-көн азая, кызганычка каршы. Шулай. Рәхмәт кунакка килгән өчен, эшегездә уңышлар сезгә бәйрәм белән. Рәхмәт. Без кунагыбыз белән сау булашып, тапшыруны дәвам итик, чөнки инде ул бәйрәм чыгарылышы ахырына якынлаша.
Марат Қадыров жетекшілігіндегі Ішкі эшләр министрлыгы оркестрына рәхмәтебезне белгертәбез. Халкыбыз бөтен тапкырлыгын, зирәклеген җигеп, төрле кыенлыкларга каршы торырга өйрәнгән. Кадерлик, онытмыйк, горурланыйк. Батырларның исеме яктым аяк булып, буыннардан буыннарга күчсен. Аяз күпләребез тыныч, дөньялар имин булсын. Җиңенү якын айткан һәрбер кеше алдында ихластан баш иеп, рәхмәтебезне җиткерәбез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Иң дулкынландыргыч тапшырыш.